Фәһим Юсупов, Самар өлкәсе. Татарстан бүгенге көндә Россия Федерациясендә икътисад, төзелеш, авыл хуҗалыгы, мәдәният һәм башка юнәлештә иң алдынгы регионнарның берсе. Татарстанлылар бу уңышларга зур көч, авыр хезмәт күрсәтеп ирештеләр. Татарстанлылар бүгенге көндә хөкүмәтнең 2 сумлык купюрына чыга торган Кремль рәсеменә алар күптән лаек. Әгәр дә киләчәктә бу эш тормышка ашса, Татарстанлылар һәм Россиядә яшәүче бөтен Татарстанлыларны бу рухландырыр иде. Мин дә бөтен самарлыларны чакырам бу эшкә катнашырга һәм бу идеяны тормышка ашырыр өчен үзләренең тавышларын бирергә. Башкалабыз өчен тавыш бирик, Казан моңа